Сәлем дуслар! Эфирда ТМТV каналының иң мөһим хит парады, иң популяр җырлар топланган музыкаль бейеклек тапшыруы. Һәм гадәттәгечә студияда мин, Ранил Нуриев. Бүгенге тапшыруыбызның темасы 15 апрель көнне Пирамида күңел ачу залында узачак ТМТV премияләрен тапшыру тантанасы хакында. Татар шоу-бизнесының иң мөһим чараларының берсе булган һәм елның якты вакыйгасы турында бүген тулырак сөйләшербез. Резидентларыбызның костюмнары, образлар, номинациялар булар барысы да бүгенге тапшыруда. Алдагы сәгатьтә безнең белән булыгыз. Без башлыйбыз. Музыкаль бейеклек хит парадының кагыйдәләренә таянып, бүген без янә бер резидентыбыз белән сау булашабыз. Не кызганыч, тапшыруыбызны Ренат Рахматуллин калдырып китә. Аның башкаруында Шакыр гына мине җырын тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карабыз. Сихрле әкияттән килгән яшьлегем язып, күңелемдә минем һаман сиңа булган бар назым. Тормыш юлы сикелтәле, сынаулары күп аның, синең көчле мәхәббәтең көч бирә миңа җаным. Шакыр гына мине чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Шакыр гына мине чыгам зур юлларга, сиңа булган хисләрне салам шушы җырларга, салам шушы җырларга. Һәр чыгарылышта без сезгә яңа резидент тәкъдим итәбез. Һәм бүгенге тапшыруда искәрмә түгел. Музыкаль бейеклек хит парадына эстрадабызның популяр җырчысы Хәния Фәрхи аяк баса. Телевизор тавышын көчлерәк ачып, инде һәрбергезгә таныш булган мотивка кушылып җырларга әзер булыгыз. Чөнки экраннарда Хәния Фәрхи.
Ләйсән Мәхмүтова TMTV премиясенә беренче тапкыр дәгъва кыла, ләкин шулай ук үз көченә ышана. Шуңа күрә җырчы инде күптәннән күлмәкләр сайлап, прическалар әзерләп куйган. Ә кызыл келәмнән нинди күлмәктә узасын ул сер итеп калдырды. Килгәч, барысын да күрерсез дип елмайды җырчы. Ләйсәннең серләре 15 апрель көнне ачылыр, ә әлегә аның «Ачуланма» дип исемләнгән клибын карыйк. Düşlerine girsem aşılanma, bek sağındım seni canım desem, kışağıma alıp seni kabat, koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılanma, ben bit seni canım bek sağınam, ıskelene yürek ımta almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, ben bit seni canım bek sağınam, ıskelene yürek ımta almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine girsem aşılanma, bek sağındım seni canım desem, ikevgine bilgen sokmaklardan eğlenikşi tağı bir desem. Düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, ızgalana yürek ımta almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, ızgalana yürek ımta almay, suyutlarında min yanar. Düşlerine gülmem aşılanma, bugün yanlarına üzüm barırmın, kullarını alıp kullarıma, yüreğini hutka salırmın. Düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, ıskelene yürek ımta almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, men bit seni canım bek sağınam, ıskelene yürek ımta almay, suyutlarında min yanar. Музыкаль бейеклекнең киләсе резиденты Лиана Хисматуллина ягымлы җырчы номинациясендә көч сынаша. Әлеге номинациядә шулай ук Ләйсән Мухиева һәм Алина Әхмәтшин тәкъдим ителгән. Кызларның өчесе дә TMTV премиясендә беренче тапкыр дәгъва кыла. Әлеге трионың кайсына уңыш елмаер? 15 апрель көнне Пирамида күңел ачу залында барысын да белербез. Düşüp oya kırgan tanıştırmışım, mehabetten sulmaz şeşke urep
бәхетләргә юрап язмышым. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Дулкыннардан ана саклап калган, үз канаты белән бәпкәсен нәүмиз булып ятим калган бәпкәш. Язмышына күнми нишләсен, мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Еллар узгач, күл өстенә аккош, арый микән һаман кайрылып, җан ярасы булган аккошларын оныталды микән аерылып. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Аккош яларын җимермәгез, күз яшьләре төшәр бәпкәнең. Берәүләрне бәхетсезләр итеп, үз бәхете булмас кешенең. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү. Караса да аккош кайырылып, китеп барды башка яр белән. Хит парадыбызның 4-нче баскычында Гөлназ Сираева. Гөлназның SMS клибы бүгенге көндә YouTube'та меңләгән карау җыеп өлгергән. Тамашачылар җырны да, клипны да бик яратып кабул иттеләр диде җырчы. TMTV премиясенә ул әлеге җыр белән дәгъва кыла. Гөлназ лауреат була алырмы, юкмы, анысын вакыт күрсәтер. Әлегә Гөлназ Сираевадан сезгә SMS. Чәчкә бирәйдең, сөйем диеп хатлар язайдың. Хәзер ник үзгәрдең, кайда вәгъдәләрең, матур сүзләр сөйләп йөрүләрең. Көндә, көндә йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хаты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер
Йөрәк җавап көтә салмак кына. Тик булсын сүзләрең, чын күңел хисләрең, сагынып көтәм очрашу мизгелен. Көндә, көндә, йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хатты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Көндә, көндә, йокламыйм бер төндә, нигә синнән юк бер хәбәрдә. Сөю хатты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Сөю хатты көтәм түземсез, нигә язмыйсың бер SMS. Нигә язмыйсың бер SMS. Нәркиз Зиннатуллин узган елны беренче тапкыр булган TMTV премияләре тапшыру тантанасын әлбәттә караган. Татар эстрадасына мондый тамашаны күптәннән оештырырга кирәк иде дип саный җырчы. Татар моңын башка төрле ишетү, татар эстрадасына яңа сулыш керткән өчен Нәркиз Зиннатуллин TMTV коллективына зур рәхмәтләрен белдерде. Ялкынланган йөрәгемдә син, гел бу шатлыгым бөртегем. Акыш күлен хәтерләтәләр, матур күзләрең керфегем. Керсез мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Керсез мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Ай нурыда якты йөзләрең, син минем якты кояшым. Бергә булыйбыз бу дөньяда, бул син миңа гел юлдашым. Керсез мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Йөрәкләрдә парылап типсен, шит ят күзләр кагылмасын. Мине сине, сине миннән, бер кемнәр дә аермасын. Керсез мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Керсез мәхәббәтем сине генә, олы хисләр уртак түгелме? Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Мин алалмыйм синнән күземне, юат зинһар минем күңелне. Юат зинһар минем күңелне. Бүген Халидә Бигичева музыкаль биеклекнең 5нче урынында. Халидә ханым фикеренчә, TMTV премияләрен тапшыру тантанасы быел тагын да масштаблырак һәм эксклюзив булачак.
Беренче тапкыр гына уздырылуына карамастан, бар халыкны шаккаттырдыгыз. Быел да әлеге чара югары дәрәҗәдә булыр дип өметләнә җырчы. Узган елны сагыну җыры белән чыгыш ясаган Халидә ханым быел тамашачыларны нинди җыр белән сөендерер? Барысын да 15 апрель көнне ачыкланыр. Астында таллар бар, талыда япырақ миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Талыда япырақ миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Düşə ulaqqa sağınularım əytir idim Jilidə ismi uluyaqqa Sağınularım əytir idim Jilidə ismi uluyaqqa Üskəni qorxunarat, qarala bar qayrılarım, cırlasam şuma qarat. Qarala bar qayrılarım, cırlasam şuma qarat. Almalar üzəridimlə, bağlar batı üzəridim. Yanıma sağ bu yürəkəyim, sağınuğa düzəridim. Yanıma sağ bu yürəkəyim, sağınuğa düzəridim. Salqın dişimə buylarında atlılar içirsən idi. Tuğan üskən illərində mühəmmərək içirsən idi. Tuğan üskən illərində mühəmmərək içirsən idi. Sizdən indi həllər var. Talada yapıraq mində sağınu, sizdən indi həllər var. Talada yapıraq mində sağınu, sizdən indi həllər var. Talada yapıraq mində sağınu, sizdən indi həllər var. Диана Тажиддинова эпатаж җырчы номинациясендә катнаша. Аның көндәшләре Аиша һәм Салу. Диана белдерүенчә, ул үзенең көченә һәм тамашачыларына ышана. ТМТV премияләренә беренче тапкыр дәгъва кылучы җырчыбыз бүген 4нче урында. Аның "Сине көтәм" җырын бергәләп тыңлыйбыз. Эх, Диана, нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез, Фанис Фернандович? Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барыгыз авылга и нормально киен.
Фәнис, Фердинанд Вишайте бит. Гафу ет, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунысы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, йөрәгеңә дип булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Хыялымда сине йөртәм, кирәк түгел миңа бүтән. Канатланып йөрим күптән, көннәрдән сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле, гомергә саклык әле. Күлмәкләрен әзерләгән, чәч тараш сайланган, туфлиләр алынган. Дилә Әхмәтшина 15 апрельгә әзер. Ләкин җырчыда курку хисе бар икән. Иң борчыганы билгесезлек. TMTV премияләре лауреаты була алырмынмы, юкмы дип борчыла Дилә. Ләкин әлеге хис премия алдыннан барлык җырчыларда да була. Һәм шуңа күрә артистларга 15 апрель көнне зур уңышлар телик. Ә музыкаль бейеклекнең бүгенге эшлеген чын сөю җыры белән Дилә Әхмәтшина ачып җибәрә. Татлы хисләр бизәделәр көннәремне. Син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә, син һәм мин, янып көю, җаным дию, бу безнең көткән чын сөю. Юлыбыз бер булыр диеп мин юрадым. Шул сукмактан әкрен бергә атладык. Без бергә мәңгегә, син һәм мин, янып көю, җаным дию,
Дуслар, исегездә булса, узган елны Алсу Азат Фазлыевлар хит-парадлар лидеры номинациясендә көч сынашкан иде. Ә быел алар иң яхшы дуэт номинантлары. Кызыл киләм өчен җырчылар икесе дә яңа, бер үк төрле костюмнар тектергәннәр. Чыгыш ясарга икенчесен сайлаганнар. Барысы да тамашачыларыбыз өчен безнең тырышлыкны алар күрерләр һәм бәяләрләр дип белдерде Алсу Фазлыева. Бүген Фазлыевлар икенче урында. Хәтерсез, мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатьне һәр көне дә җылы аяз тоела. Күңел кояшы әгәрдә сүрелми гел булса. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга? Янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Туганнар сол сәләмәт, шул зур байлык дөньяда. Ник биеме юлдырыйк бит, көчләр барда җаннарда. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Уф, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, кадер кирәк белергә. Гөрләп кирәк яшәргә. Ризат һәм Зинирә Рамазановлар инде күптәннән кызыл киләмнән узар өчен махсус костюм тектергәннәр. Икебезнең дә фикерен истә тотып, тәҗрибәле белгечләр белән килешле образ тудырдык дип белдерде Ризат. Ә менә образлар өстендә кем эшләвен сер итеп калдырды. Әлеге образлар аларга туры килерме, юкмы, анысын тиздән белербез. Ә әлегә хит парадыбызның абсолют лидерларын каршы алыйк.
Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта бикле. Кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазим Мабыр қызы, жүршіға оқу қозанда. Ерте хәтірлейім яны? Николар собайында отыра? Гитарың ол да киттік. Сан киттік? Исіңдәме икен, исіңдәме майының ол кешелері таныштық біз сенің білән истәме Yol boyunda uzken aksirinler aның izleri Böyle gittin şeşeklerin isteme Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Күрәсеңме ирекәме сириннәрне Шәшәктә быелда Зата бара безне гомер буена Қолыбызда қабат шешеклері Атлыйбыз бірігелеп Нинди рәхәт бәхетебіз түгәрәк Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Yanımda seni var yanımda Sevgilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğla köngüller Bulgar iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Yanımda seni var yanımda Süyü bilen tuğla köngüller Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Bulgan iken bulganı bәхетке Biz yaratkan akbar sirinler Biz yaratkan akbar sirinler Шулай итеп, дуслар, тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. 15 апрель көнне Пирамида күңел ачу залында узачак TMTV премияләрен тапшыру тантанасы хакында тагын да күбрәк беләсегез килсә, безнең рәсми сайтыбызга кирегез. Биредә барлык мәгълүматлар да бар. Ә бүгенгә музыкаль биеклек хит парадын төгәлләп, барчагызга да уңышлар теләп, мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.